Selam şahinler. Kırgı hayvanlar bilen tanışuğumuzni devam etek. Bugün men sizga buйвол turida söylerman. Buйвол Afrikada yaşavchi jon egasi. Haligi zo'r gavdali hayvon ulan bilan to'yana. U part oyoqli hayvonlar atradiga kiradi. Buйволlar tunda kutuvda yuradi. Kunduz esa ular sokin sho'rinlarda yo'laydi. Haligi jon egasi suvsiz tura olmaydi. Аңа kun sayin 40 litr chamasi suv ishirga kerak. Шуңа күрә ул сулыклар яныннан ерак китмәде. Буйвол бик сак хайван. Аз гына тавыш ишетсә, алар шундук кача башлый. Дошманыннан качканда, буйвол үз тизлеген 50 километрга кадәр җиткерә ала. Әлеге җан иясе суга керергә яратмый. Тик бик шәп йөзә. Дуслар, ә сезнең буйвол тавышын ишеткәнегез бармы? Юк. Юкмыни? Алайса әйдәгез бергәләп тыңлыйк. Буйволларны тропик урманнарда, саванналарда, тауларда очратырга мөмкин. Әмма алар саванналарны күбрәк ярата, чөнки анда ел буена су бетмәй. Әлеге хайваннар көтүлекләргә берләшеп көн бер көтүдә якынча 20-30 баш хайван була. Куркыныч янаганда алар бер-берсенә терәлеп басалар һәм дошманны шулай итеп бергә куып җибәрәләр. Буйволлар турында сез бүген бик күп нәрсә белгәнсездер. Әйдәгез, сорауларга күчик. Буйволлар Австралия материгендә яшиме? Юк. Юк, әлбәттә. Австралиядә көңгәрә, коала кебек хайваннар яши. Алайса буйволны Төньяк Америкада очратып буламы? Юк. Юк, Төньяк Америка материгендә койот көн итә. Димәк, ул Африкада яшиме? Әйе. Әйе, җавап дөрес шаяннар. Афәрин. Ә хәзер икенче сорауга күчик. Буйвол дошманыннан качканда тизлеген сәгатенә 100 километрга кадәр җиткерә аламы? Юк. Юк, әлбәттә. Буйвол алай тиз йөгерә алмый. Бәлки аның тизлеге сәгатенә 70 километрга җитәдер. Юк. Юк, буйвол өчен мондый тизлек тә зур. Димәк, алар тизлеген 50 километрга кадәр җиткерә аламы? Әйе. Әйе, буйвол бик тиз йөгергәндә 50 километр ара үтә ала. Афәрин шаяннар. Бүгенгә менә шулар иде. Хайваннарны, җәнлекләрне күзәтеп яшәгез, дуслар. Сау булыгыз.